нинди саясати кыйынлыктар бар, ул турыда да язылган. Ул турыда язылган, ничек итеп язылган? Беләсез инде, соңгы вакытта Төркиядә переворот үтмәсә булды. Тырыштылар армиячылар, аны хәзерге заман җитәкчеләре Төркиянең булгылар икенче бер кешегә Германия, то есть Америка Кушма Штатларында торучы миллиардерга Фатхулла Гулямга. Монда Фатхулла Гулям белән мондагы геройның бар мәсьәләләр белән сөйләшүләре. Ул сөйләшүләр бик кысык. Икесе дә ике төрле юлдан баралар. Баш герой Фатхулла Гулям, икесе дә төрки халыкларга ярдәм итәргә маташалар. Алар шул якта, шул турыда сөйләшәләр. Ләкин әгәр дә сез бу китапны да Төркиядә чыгарсалар, минемчә ул өлешен аны төшереп калдырырлар кебек дия. Ул аңар әгәр ул өлеше сиңа ничектер зыянын әйтер әле, ул анда Төркиядә төрки телендә чыгарыр өчен. Ну шулай да син андай гына мәсьәләләрне инде күптән шишкән кеше. Уйлыймын, икенче сез монда сүз барды пантюркизм фәлән турында, панисламизмда бит инде хәзер бик тиз килеп җитте. Икенче зур мәсьәлә бар. Русча әйткәнсә, русча әйтсәк, конфликт цивилизации. Без шуңар килеп тагылдык хәзер. Ул тагын бик катлаулы нәрсә. Аны хәзер бер кем дә күтәреп чыгарырга тырышмый. Җитәкчеләр дә, язучылар да, культура эшлекчеләре дә ул турыда әйтмиләр дә. Бик дөресен әйткәндә, столкновение цивилизации хәзер бара. Вот, Ренат, синең кулыңа 54-нче романың өчен бер шундый мәсьәлә. Син аны алып барасың дип уйлыйм. Сиңа тагын да яңа уңышлар, яңа теләкләр теләп, таза сау яшәвен теләп калам. Рәхмәт. Милләттәшләр, бүген милләтнең киләчәге турында аның Борис Махразович Харисов, Татарстанның узак еллар мәгариф министры булып эшләгән бүгенге көндә Мәскәүдә Россиянең институтын җитәкләүче безнең якын достыбыз, зыялы кунагыбыз. Татар милләтенең киләчәге һәм милләтне саклап калу, аны үстерү һәм дөньяга чыгару, аны төрки дөньяда үз урынын саклап калу кирәклеге һәм инде яшь буында, өлкән буында милли үзаң тәрбияләүгә шул ук вакытта башка әйберләр белән менә юнәлтелгән китап, документаль әдәби китап. Бу Ринат Мөхәммәдович биргәч, четверг килеп килде миңа Мөхәммәдович китапны биргәч, кузашкыч буран дип укыгач, мин әйтеп куйдым, уйлап та фикердә тупларга вакыт булмай, мәйтән һәр беребезнең тормыш шушындай бураннар аша үтәйин. Буранны җиңсәк, үтеп китә алсак, без уңышка ирешәбез. Ринат Мөхәммәдович, Ринат Сафиевич татар халкының, Төрки дөньяның зур танылган шәхесе. Һәм шул ук вакытта рус интеллигенциясында хөрмәт иткән татар кешесе. Шуңа күрә безгә инде һәрбер татар шәхесен, уңган кешеләрне, кызларны, җегетләрне яшенә карамастан хөрмәтләргә, аларны дөньяга таныту, күрсәтү бик кирәкле. Бу китапны алгач та мин суббота көнне иртән 5-тә торып утырдым да, бер утыруда кичкә кадәр укып бетереп, аннан соң шалтыраттым. Китаптан аерылып булмый, чөнки тарихи вакыйгалар, шәхесләр күбесе таныш, һәм инде китапта Ринат Сафиевич тәрбия, бала тәрбиясе, ата-ана белән баланың бер-берсенә карашы һәм балаларның әниләренә, әтиләренә карашы нинди җылы һәм хөрмәт белән карау шулай күрсәтелә. Мәсәлән, Туранның бәләкәй чагында, кичкәре чагында әтиләренә
абыйларына ризык итү, буран булса да, яңгыр булса да, әле ишәккә атланып бер төрек бабай үтеп китеп, туктап, аны инде кире алып кайтырга да теләгән әйтеп үткәрә. Һәм инде монда шулай ук менә ишәккә атланган абзыйның кичкенә балага игътибары һәм аңа ярдәм итәргә теләве, борчылуы. Аннан соң менә коммунистлар проблемасы да, мәсьәләсе дә күрсәтелеп китә. Аларга караш. Без инде күбез коммунист булган кешеләр. Хәзерге вакытта теге демократлар артык мавыгып китеп, үзләренең кем икәнен онытып, урышырга тырышалар. Аларның дөрес эшләмәгән дип әйтәселәре килә. Ләкин ничек кенә әйтсәләр дә, бүгенге менә оборонаның бер генә күренеш безнең обороноспособность. Аның нигезе шушы Советлар Союзы коммунистлар чорында төзелгән, эшләнгән һәм инде фәнни ачышларның нигезе, аны модернизация итү. Һәм башкалар. Татар аннан соң бер әз генә әйтеп китә, ләкин ул аңлашыла һәм шулай чынлап та. Без татар түгел, без мөселман дип йөрү кайбер кешеләрдә. Дин әһелләрендә дә бар ул. Ишек без башта татар, аннан соң мөселман. Кайберләребез. Һәм менә монда рус татар халкы арасындагы мөгалимә. Аларның дус булуы һәм бер-беребезнең кадерен белү турында да сүз алып барыла. Ринат Сафиевич bir кыска гына bir абзасын укып китәсен. Бу айрыша безнең милләткә караган һәм һәрберебезне уйландыра торган фикерләр. Менә монда Туран язган белән Ринат Сафиевич сөйләшеп утырганда Туран әфәнде әйткән фикерләр. Дөньяны булгатучылар электән-элек булган, киләчәктә дә булачак. Әмма дип тагы уйга калып торды да, шунда бер мәл. Әмма туган телне, аның культурасын, гореф-гадәтләрен саклау монысы инде үзегезнең бурыч. Милләт һәм киләчәк бунларны тәрбияләү гаиләдән башлана. Һәм гаиләдә юкка да чыгарга мөмкин ул. Сез үз ана телен белмәгән бер алман, bir Fransız, bir Yapon, яисә bir Çinli da күрмәссез бу якты җирдә, җир йөзендә. Türkler дә шулай, үз ана ватаныннан аерылса да, ана теленнән, ана гореф-гадәтләреннән аерылмый. Бөек татар халкы, ягъни күзәй төрекләре һич кенә дә тарих җилләренә бирешеп, югалып калырга тиешле түгел. Минем фикеремчә. Унытмаска кирәк. Сез зур цивилизацияле, бай тарафлы халык. Гилемдә, икътисадта, культурада көнчыгыш халыкларына гына түгел, кайчандыр Европага да үрнәк булып торган халык. Киләчәк турында уйларга кирәк, милләтнең киләчәге турында. Анан тагын бер фикерне әйтеп үткәрә, Туран язган әфәнде. Туган тел дәүләт кайгыртуына мохтаҗ. Һәм башкалар. Менә бу инде безнең мәктәпләрдә, культура учакларында кайбер фикерләр язылып илергә дә тиешле фикерләр монда. Аннан соң менә Туран язганның төрек телен, туган телен ярату һәм аны саклап калуны дөньяга таныту өчен күпме хезмәт түгүе. Аның Татарстанда күпмәнең алар гимназиялар ачтылар, мен инде мәгариф министры булып эшләгәндә төрек җегетләренең ничек итеп тырышып эшләгәннәрен бик яхшы беләм. Һәм инде төрек гимназиялары ул безнең мәгарифкә дә ниндидер бер яңа этәргеч биреп җибәрде. Һәм төрки дөнья белән, Төркия белән Татарстанны ныгыту һәм инде аңлашылу өчен дә зур хезмәт күрсәткән шушы Туран язган һәм аның командасы без инде рәхмәтле. Менә гимназиялар ябылу Россия күләмендә ул китте инде ул бер заман. Бер сартыннан берсе ашыгып ябыла башлады, министрлар төрлечә карап, кызганычка каршы. Ул инде соңыннан бездә дә ябылды инде.
Но ләкин сакланып калды ул интернет формасында. Һәр белмим ни хәлдәдер ул. Артык элемтәләрем юк. Һәр хәлдә изе калды. Яшь кызлар, егетләр тәрбияләнде шушы уку йортында. Һәм инде алар 3 телле, 4 телле балалар, телне белгән балалар булып, төрлесе төрле дөньяның төрле читләрендә эшләр һәм алар татар булып калдылар. Һәм инде безнең татар халкын төрле җирдә күтәреп, горурланып эшлиләр. Менә Турган язганның менә соңгы көннәре борчылулары, Төркия президентына белән очрашулары һәм инде шул кадәр интеллигентны, артык бәрелмичә генә үзенең борчылуларын җиткереп һәм аның өмете киләчәктә үзенең улы аның хезмәтен дәвам итә дип әйтеп калдыра, өметле булып, һәм ул чынлап та шулай. Минем дә монда сөйләүчеләр күп була. Үзем маклап шуны әйтәсем килә. Ренат Сафич, сезгә тагын да зур рәхмәт хезмәтегез өчен һәм инде узак еллар Төркия, Татарстан, Төркия дөньясында татар халкын, республиканы күрсәтүче зур шәхессез һәм инде сезнең хезмәтләр китаплар булып чыгып, төрле телләрдә тәрҗемә ителә. Айшына Төркиядә, бу инде Төркия белән Татарстан, Төркия халкы белән татар халкын тагын да бер якынлаштыра торган бер зур хезмәт. Һәм инде безгә сез төрекләрнең нинди кеше икәнен һәм безгә нинди караш икәнен тагын да бер тапкыр күрсәттегез. Рәхмәт сезгә. Уңышлар сезгә. Ну, kitapla okup çıktım. Okup çıkalmadım kayırsın. Bundan kaldı da bitti naredno. Benim anlatmayan sizlerim var. Güzel Türkler diler Tatarlarla. Nerse o? Kuzey degen söz, burungu Tatar tünde Tünyak degen söz. Tünyak, he. Güney, kuzey gibi yurtkenler öyle Tünyak. Güney, kuzey. Nasıl da? Ama Bedeliye, neresi o Bedeliye? Belediye. Belediye. Belediye o исполнительный комитет деген söz. Biz Tatar tilinde şöyle bir aytarız. Başkarma komiteti. Anda